Сәлам дуслар. Сезне татар эстрадасы яңалыкларына бай булган шоу-біз тапшыруында сезне сәламлим мин, Ландыш Нигъматҗанова. Бүгенге тапшыруда җырчы Эльвина Instagram язучыларын ничек пешерергә өйрәткән, Салават Миннеханов ни өчен флористика белән шөгыльләнә башлаган, Лия Шамсина имтиханнарын ничек тапшырган икәнен белергә теләсәгез, киләсе сәгатьтә шоу-біз тапшыруыннан аерылмагыз. Без башлыйбыз. Безнең коллегабыз җырчы Эльвинаның Instagramын күзәтсәк, еш кына төрле ризыкларның фотоларын күрергә мөмкин. Анда бишбармакта, чүлмәктә пешкән пилмәннәр дә, өчпочмаклар да, бәлешләр дә бар. Эльвинаның сын буена карап, ул пичекчелек белән кызыксына дип уйламассың да. Ләкин җырчы әлеге һөнәр белән кызыксынып кына калмый. Ә кызы Раяныга да пичекчелеккә карата мәхәббәт тәрбияли. Күптән түгел җырчының Instagram шелтәрендә барлыкка килгән җиләкле торт ризыгының фотосы күпләрдә кызыксыну уятты. Пешекчелеккә бетарап булмаган һәр хуҗабикә җырчыга рецептын сорап язды. Эльвина сер итмичә рецепт белән уртаклашты. Җырчының эчкерсезлегенә һәм ачыклыгына рәхмәт белдереп, бер туташ сезнең ярдәмегездә мин бәлеш пешерергә өйрәндем дип язган. Менә шундый безнең артистлар сәхнәдә җырлап кына калмыйлар, ә тамашачыларны төрле яхшы әйберләргә өйрәтәләр. Кайшык шулай ике гашыйк бер-беренә ят булган. Гел алда гел булмый тормыш, үпкәләшкән шак була. Әллә ялгыш, әллә язмыш, ялгыз итән өчен килгән без бит бу дөньяга бәхетле булыр өчен. Әллә ялгыш, әллә язмыш, ялгыз итән өчен килгән без бит бу дөньяга бәхетле булыр өчен. Белгәнегезчә, 1 июнь көнне ТНТВда зур хәйрия марафоны узды. 14 сәгатьлек марафонда 15 йолдызлы гаилә тамашачыларны үз гаиләләре белән якынрак таныштырдылар. Балалар тәрбиясендә үз серләрен ачтылар. Шулай ук телевизор караучыларны изге эшләр башкарырга өндәделәр. Марафон барышында җыелган акча бүләкләр Татарстан Республикасы ятим һәм инвалид балаларга ярдәм итүче НАС хәйрия фондына тапшырылды. Бу марафоннан соң ТНТВ телеканалына бик күп кайтавазлар һәм рәхмәт сүзләре килеп иреште. Кайбер сабыйлар нәкъ менә марафон уңаеннан беренче тапкыр Казанны күрде. Идел киңлекләрендә теплоходта йөзде, зоопаркка барды. ТНТВ телеканалы изге эшләрне бер генә көнлек итеп калдырмады. Хәзер исә безнең телеканал көчле янгыннан зур зыян күргән бәләкәй Рамиләгә ярдәм итәргә тели. 7 июнь көнне Буа районының Бикмураза авылында зур фаҗига килеп чыга. Аларның йортлары тулысынча янып бетә. Янгында Рамиләнең әнисе бәхетле очрак белән генә исән кала. Әнисе әлегә РКБның реанимация бүлегендә ята. Шунысын да әйтеп үтик, Рамилә әнисе белән генә яши. Әнисе аның бердән-бер якын кешесе. Тик менә әнисе терелгәч тә аларның барыр урыннары юк. Авыр хәлдә калган бәләкәй кызчык Рамиләгә без бергәләп ярдәм итә алабыз дуслар. Ә ярдәмне булай башкарып була. 34-34 кыска номерга БФНАС сүзе белән башлап SMS хәбәр юлларга кирәк. Әлеге SMS-та сез күпме акча күчерүегезне дә язарга кирәк. 100, 150, 200, 1,5 сум бергәләшеп без сабыйга ярдәм итә алабыз. Рамазан аенда сез дә безгә кушылыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Бергә булган очракта гына без бәләкәй кызчыкка ярдәм итә алабыз. Салават Миннеханов флористикага өйрәнә башлаган. Җырчы тормыш иптәше Гүзәлем белән 20 июньнән башлап Европада танылган флористика мастерының курсларына язылган. Әлеге курс 10 көн дәвам итәчәк. Әйтеп үтәргә кирәк, Салават моңарчы флористикада көчен сынап караган булган. Ул үз куллары белән тормыш иптәшенә зур чәчәк бәйләмен әзерләгән. Нәкъ шул вакыттан җырчы флористика белән мавыга башлый да. Без Салават Миннехановка һәм аның тормыш иптәшенә яңа эштә уңышлар телибез. Һәм аларның кил-кил җырын бергә тыңлыйбыз. Bilsəng idi süygənim, nişik yana yürəgim, siligine uylap ütəmirim günlərim. Sensiz qalğan kişlərdə Yoklay almayım hiçlerde. Sınama canım,
Gitme hiç mini gurellerge. Gel yanıma sigelim. Bil canımın gügelim. Silgene bitminin ömürüm. Ümidim bəxirdim. Gel yanıma sigelim. Bil canımın gügelim. Silgene bitminin ömürüm. Ümidim bəxirdim. ТНТВ телеканалының ең популяр тапшыруларының бірсі тәмлі күрәш студия рамкаларынан шығарға болды. Аш су бөлмәсе урамға көшірілі. Һәм Булат Бәйрәмов жетекшілігі астында популяр сіз яратқан татар эстрада артистлары командаларға бөлініп, аш су пішіру ұсталықларын көрсәтә алашақлар. Яратқан йылдызларының бір сәхнәдә синең яратқан жырларыңны яңгыратачак. Тәмле ризык, яратқан жырчылар, бұлар барысы да бір урында булачак. Бәйрәмгә гаиләгез, балаларыгыз белән килә алачаксыз. Казан елгайары кухнядан таралган ис, популяр артистлар тагын нәрсә яхшырак булырга мөмкин. Программада команда ярышулары, мастер-класс, викторина һәм конкурслар, дегустация, фаер-шоу һәм башкалар. Толырак мәгълүматны ТНТВ каналында яки официаль төркемебездә эзләгез. Май буе имтиханнар дип калтыранып йөргән яшь башкаручы Лия Шамсина аларны тапшырып хәзер нәтиҗәләрен көтә иде. Һәм беренче нәтиҗәләр озак көттермәгән. Җырчы математика фәненнән 5 билгесен алган. Әлеге куанычлы хәбәрен беренче очракта Instagram шелтәренә куйган. Берничә көннән калган имтиханнарның да нәтиҗәләре билгеле булды. Рус теленнән 5, инглиз теленнән 4, җәмгыять белеменнән 4. Лияны котлыйбыз һәм күңелле җәйләр теләп калабыз. Әйдәле икәүләп тылсым иленә, тыңлашы колак сал эркин сүземә, нәкъ шунда ачылыр тылсымның сере, мәхәббәтнең сихере. Булырмын була мин әкияте кыз түгел, кыз йолдыз, атылып төшәрмен синең кулыңа, яктыртырмын юлыңа. Синең иркә кайчакта, рәхәт иркәм шул чакта, әтәсеңле синең белән әкиятә хонакта, әкиятә хонакта, синең иркә кайчакта, дөрләп тылсымлар, иң кисләр янна чакта. Эльмира Сулейманова ни сәбәпле трактор руле артына утырган икәнен белергә теләсәгез, махсус шоу-біз тапшыруының тамашачылары өчен киләсе репортаж. Бергәләп карыйбыз. Сәлам дуслар, бүгенге кунагыбызның зур бакчасы бар. Һәм шул бакчаны эшкәртер өчен ул тракторда йөрергә өйрәнәчәк. Шул дәресләрнең берсендә без дә булачакбыз. Әлеге репортажда Татар җыры фестивале ТНТВ премиясе лауреаты Эльмира Сулейманова тракторның руль артына утырачак һәм инде безгә йөреп күрсәтәчәк. Бергәләп карыйк. Дуслар, Эльмираны инде беренче тапкыр тракторга утыртачакбыз. Инструктор көтә. Эльмира әзер дип күрәм, әле дулкынланмый да. Дулкынланам, бик беренче тапкыр бит. Чыннан да менә инде беләкәгенә трактор алдым сатып. Менә инде бакча алган идем. Шуңа күрә права кирәк. Менә килдем монда права алырга тракторга. Аллага тапшырдым. Эльмираның дәресләре бүгеннән башланып китәчәк. Әйдә киттек алайса, без өйрәнәчәкбез. Эльмира, менә хәзер инде син кузгалып китәчәксең. Йөрәк дулкынланамы? Куркы белән. Менә мендем ничек төшәрмен микән туганнар. Инструктор рядом, алайса куркма, әйдә киттек.
Илмира инде беренче дәресен йөреп кайтты. Инструктор нәрсә әйтер икән? Рәсим ничегрәк? Ничә дәрес тагын йөрергә кирәк әле? Тагын беренче дәрестән соң экзамен сдавать итәргә әзер инде. Илмира, синең ничексең эмоциялар? Ой, шәп беренче тапкырга бик отлично, бик шәп. Тагын, үзем дә сизәм, беренче дәрес бирсәләр, мин бик рәхмәтле булырым. Булай әйбәт, менә беренче тапкыр парковкага кердем. Килмәсәм дә ярыймы? Юкмы? Тагын киләм. Сөйләшеп кара инде. Яра, сөйләшеп карармын, яра. Илмира, инде хәзер әйдә, ял итеп алыйкмысың, бераз сөйләшеп алыйк, аралашырбыз әйдә. Төш инде хәзер. Менә ничек төшәр икән? Әйдә, кулны бирәм. Джентльмен булыйм әле бүген. Буялма. И канаты. Бу бәләкәй трактор минем өчен, миңа зуррак кирәк. Сәлам Илмира, ничек кәефләр, ничек хәлләрең? Сәлам Дамир, сәлам ТМТV караучылары. Хәлләр Аллага шөкер. Ниһаять инде сине шоу-без тапшырында без сине күрдек, килеп җиттең. Шалдан килдең беләм, эшләреңне, балаларыңны калдырып. Ничегрәк килеп җиттең соң? Әйбәт, такси белән килдем. Инде сезгә такси белән килеп җиттем. Такси белән кайтып китәм. Менә. Син һәр вакытта да концертларга да, чыгышларыңа да һәр вакыт Шаллыдан киләсең. Гаиләң шунда. Сиңа менә уңайсыз түгелме гел менә шулай йөреп торырга, ике араны менә шулай якын итеп? Өйрәнеп беттем инде мин йөри. Бик еш туры килергә. 3 сәгатьлек юлны сизмим дә мин. Йоклап үткәрәм мин аны. Такси дигәндән инде без бүген синең белән инде тракторда йөрергә өйрәнәбез. Беренче дәресне сиңа бирәчәкләр. Син инде трактор руль артына утырачаксың. Машина руль артында йөрисеңме? Йөргәнең бармы? Минем правам бар. Менә инде 10 ел булды правама. Беренче елны йөрдем, ләкин аннары бәби тапкач йөрмәдем. Менә хәзер кире өйрәнергә туры килер дип уйлап торам, чөнки куркыта башлады. Үземә инде машина алгач, Алла берсә, кире утырмын дип өметләнеп калам. Инде син права алдың, 1 ел йөрдең, аннан соң инде бәби тапкач син рульне ташладың дип әйтергә була. Менә ничә ел инде син рульдә утырмыйсың, иң олы зур балаңа ничә яшь? Кызыма 9 яшь, менә 10 яшь була, Алла берсә, менә 10 ел правама булды. Алыштырдым мен бер-ике айлык. Бәләкәй улыма инде менә баратыннан соң 2 яшь тула. Әйдә, хәзер балаларың турында да сөйләшеп алыйк. Балаларың нәрсәләр белән шөгыльләнә, нәрсәләр белән кызыксына, ничек тәрбиялисең, алар белән ничек аралашасың, мөнәсәбәтләр ничек? Балаларны инде әбиләр карый. Әбиләр үстерә, ирем үстерә. Минем бик яш чыгып китергә туры килә миңа. Кызым карый. Энекәшен, инде молодец, бик каты булыша ул миңа. Бәләкәй бәби инде 10-га хәтлек санарга өйрәнгән. Әле 2 яшьтә янарга. Алфавитны белә. Менә шундый вундеркинд булып үсә инде ул минем бала. Әбисе өстендә эшли. Көндә алар китаплар укуга, менә шигырьләр өйрәнәләр. 2 яшендә бик күп әйбер белә. Менә Эльмира гастрольләрдә, концертларда йөрисең бит инде. Бәбиләр балаларың менә синсез, син аларның үскәнен дә сизми калырбысың дип куркмыйсыңмы? Куркам. Ләкин бернишләп булмый, эшем шул булгач, дөрес инде мин аларны үскән күрмим дияргә дә була. Кайтып кергәч, минем кайнана инде берәр үзгәреш бармы дип сорый. Мин әйтәм, әлбәттә, өстәл мондый булса, мин өстәлнең әзгенә күзе белән өстәлгә менеп күрә бала уже бит үскән, ничектер тазарып та алган булды менә соңгы вакытта. Кызым инде миннән дә узын хәзер, әтисенә ашаган буе белән. Эльмира әбиләре белән тәрбияләнәләр дисең бит инде. Синең белән аралашканда алар ничек, татар телендәме, урыс телендәме, ничегрәк аралашалар? Кызым инде минем чипчиста татарча белә. Ул инде әбисе белән, кайнана белән урысча сөйләшә. Минем бит инде иремдә кайнанада урыслар. Ул аның белән урысча. Инде мин кайткач, әни дип минем яныма йөгереп килә инде. Бәләкәй малай инде мамыды. Ләкин кызым әни дигәч, бу да артыннан нәрсә дия, шуны кабатлый. Әни, кая, кара дип р хәрефен әйтә белми. Әни, кая дип йөри инде артымнан. Бик бәхетле мин, чөнки ике телендә белә балаларым.
бер яктан урысын да белә, икенче яктан татарчаны да белә. Мин өйрәтмәсәм дә, кызым бит инде 3 яшенә хәтлек чипчиста урысча гына сөйләштек без аның белән. Аннары инде татар группасына бирдем, чөнки садикта рус группаларында урын юк иде. Безнең бәхеткә ул менә мин бик шатланып туя алмыйм. Бер генә урын бар иде татар группасында. Мин әйтәм, бу бала бит исәнләшә дә белми, саубулаша да белми. 7 яшенә хәтлек садикка йөриләр бит инде беренче сыйныфка кергәнче. Хәзер чипчиста сөйләшә 4 ел эчендә безнең әбине дә өйрәткәннәр. Исәнләшергә, саубулашырга, хәлләреңне сорыйлар. Ике милләтле булган гаиләләр ничектер аларның проблемалары барлыкка килә бит инде. Дин буенча бит инде. Менә сездә дә шундый хәлләр булдымы? Ул бит инде мәсәлән исем кушканда, балага исем биргәндә менә шундыйрак проблемалар барлыкка килә. Дамир, менә минем сүземне әйттең инде. Иң авыры исем куштырганда безгә проблема килеп чыкты. Кызга инде без сразу Диана дип куштырдык. Ләкин инде улыма 9 ай буе мин Эмиль дип йөрдем. Әле ишемдә булганда Эмиль дип йөрттем. Шул вакытта кухонный гарнитур алдык без. Кухонный гарнитур җыйганда бер Эмиль килде җыярга. Мен нәрсә дип әйтәм, бер кыек куллы Эмиль килде инде. Ишек булмады аның. Нәйді, то бір жері түшті, то екінші жері дұрыс қойылмаған еді. Шуңа көре ирем әйтті. Үйде тағын бір бұл исемні ишетсем, екігізді қойып шығарам. Ансы енді шутка ғына. Шуңа көре ол исемні қуштырмайбыз дейді. Меңа андай қолымнан бір де 3 километрған Эмильлер керек ме дейді. Шуңа көре мен де исем қуштырға. Шул сашы-машылар меңа керек ме бітінде. Әзгіне талашлар ниләр булмады, ләкин на повышенных тонах әзгенә обсуждение булды, нәрсә эшлибез, бала туган бит, нишләргә дип. Мәчеткә барып исем куштырырга бер дә ул миңа нәрсә дип әйтим, каршы килмәде. Бардык без, исем куштырдык икесенә дә, ләкин паспортта Артем дип минем бер туган инемнең, минем Марат, аның иң якын дусты татар малайы Артем. Менә митем шундый килеп кергән исәнләшә, елмая, бик булыша торган җегет, митем, әйдәле Артем дип кушабыз. Исемнәренә карамастан да инде бәхетле балалар, исән сау балалар булып үссеннәр. Тагын менә шул теманы кузгатасым килә инде. Әти-әниең менә ничек карады менә башка милләт кешесенә кияүгә чыгуыңа? Минем әти юк бит инде ул, без аның белән яшәмибез бергә. Әни белән генә, әни айрым яши. Әни инде баштан кызым әйтте инде, татар милләтен тапсаң әйбәтрәк булыр иде. Безнең кеше бит инде, монда проблемасы булмас иде, исем куштырганда да бер-ике тапкыр әйткән иде. Ул миңа менә нисен әйткән идем дип. Ләкин тора бара, менә инде 14 ел була, бер айдан соң бергә яшәгәнебезгә бер нәрсә әйткәне юк. Әни, кызым, җайына гына кил, елмайып кына тор, бик яхшы эләкте үзеңә, миңа әни генә дип тора ди. Бер тапкыр талашканнарын, авыр сүз әйткәннәрен күргәнем булмады. Менә шуңа күрә бер дә үкенмим. Тормыш иптәшең турында да сөйләп китәле. Нәрсә белән шөгыльләнә, исеме ничек, кайларда нинди хезмәт куя? Иремнең исеме Дима. Ул инде урыс милләтеннән, аны бөтен дөнья белә инде хәзер. Ничек дип әйтим? Гади эшче, ул минем начальник булып эшли. Гади эшче начальник. Телекомда начальник булып эшли. Генеральныйлар түгел инде, но үзенең отдел, ниндидер отдел начальнигы инде. Менә шунысын беләм, бөтен нәрсәне белмим. Күп кешеләр белән аралашасың. Араларында теге ирләр, ир-егетләр дә бар. Көнләшү хисе барлыкка киләме? Ничә ел яшибез. Бик көнләшү мин күргәнем юк, мен Аллага шөкер. Ул миңа ышана. Ул миңа доверяет во всем. Менә инде татар җырларын тыңламый. Мин җырларны өйрәнәм, җырлар тыңлыйм, алар булмаганда. Ләкин инде машинада балалар утыргач, алар инде яраталар татар җырларын. Әни, әйдә кабыз, әйдә Ландыш апаны кабыз, Иркә апаны кабыз. Сине тыңлыйлар мисың?
Мин бик дискларда юк. Менә без MP3 бар минем диск, анда менә тиз җырлый торган җырларны, менә хәзерге вакытта хитларны, резатор мазалыклар бул үземә генә вот шунларга сикереп юл буе баралар. Бу мискинем янымда бара инде, бер нәрсә дәшмичә. Балалар җырлый, анарга күңелле, миңа рәхәт. Менә ничек әйтим? Обычно просто гади гына минем хезмәтемә карый. Бик алай талашып нитеп, син сәхнәгә чыкмыйсың, ни җырламыйсың дигән әйбер булмады. Булмаячак та дип уйлап калам инде. Мин үзем шахсан беләм, синең репертуарында тиз җырлар бар, ләкин сине популярлаштырган, синең популяр җырларың күбесе инде шундый салмак кына, моңсу гына, шундый темаларга кагыла. Ни өчен син репертуарыңа шундый җырларны күбрәк сайлыйсың? Белмим, нишләптер күңелемә моңсу җырлар күбрәк ята. Менә тулы гаилә булмаганга микән, балаларымны күрмим. Мин үзем Казанда еш балалар иде, гаиләм иде. Шуларны сагынганга да. Авылда үстем, хәзер инде авылда әби баба юк, апалар гына бар, Аллага шөкер, апалар янына кайтсак та, ләкин шулай ук сагындыра, үскән җирләр сагындыра. Нишләптер тамашачыга минем моңсу җырлар тизрәк үтә кирәккә. Менә инде 4 алтын барсымда әкрен җырга алдылар. Алдагы көндә синнән тиз җыр көтәргә өмет итәргә буламы? Менә хәзер 3 тиз җыр яздыру өстендә эшлим. Менә инде аларның аранжировкалары әзер. Менә пока минем звука режиссерым ялыйта отпускыда. Адель Хамзин бик яратам аның, хөрмәт итәм аның эшләвен. Без инде бөтен җырларны аның белән яздырабыз. Менә бер айдан соң эшенә чыккач, менә бу 3 җырны килеп яздырам. Казанга ала берсә, һәм инде көзгә чыгачак. Яңа җырлар дигәннән синең әле күптән түгел генә яңа җырың барлыкка килде. Ансы шулай ук безнең моңсу, ул җыр Вәсилә Фаттахова истәлегенә язылган җыр. Менә ул җыр турында күп кенә сөйләделәр инде. Хәзер инде безнең экраннарга, тамашачыларга сөйләп китәләр. Ничегрәк барлыкка килде бу җыр? Гөлназ Даутова сүзләрен аның язды, якын дустым, ул инде Нижнекамский районында яшәп иҗат итә. Ул миңа бу шигырь юлларын җибәрде, ләкин Вәсиләм әле исән иде ул вакытта. Мәйтәм, бу шигырь миңа бик ошый. Мин хәзер мәйтәм, кемгә бирим микән киене? Илмира Нагимовага без бик бергә бит инде. Илмирага бирдем. Илмира мәйтәм, менә бик авыр сүзләр, 4 куплет ул мәйтәм, язаларсың микән? Мәйтәм, Илмира бит инде тиз җырларында әйбәтер башкара, моңсуларында миңа язып бир әле менә бу. Нәрсәгә кирәк ул сиңа диде. Опять моңсу, опять үлә торган җыр була инде. Мәйтәм, яздыр инде зинһар. Ничектер күңелем сиздеме, белмим. Язып бирде тиз, бер атнада үтмәде, Илмира инде язып бирде җырны, һәм Вәсилә китте безнең арадан. Инде мин бөтен дөньяга әйттем, Илмирага да, Гөлназга да әйттем, кызлар, бу җырны әйдәгез әле Вәсиләгә, Вәсиләнең рухына багышлыйк әле дидек. Берсе каршы килмәде. Менә шулай итеп Вәсиләгә багышланды дип, без аны хәзер бөтен җирдә сөйләп, күрсәтеп, язып йөрибез. Менә шахсан үземә, минем өчен менә яңалык булып килде. Сезнең арагызда менә шундый дуслык булу турында, әйме? Күптәннән аралашасызмы, ничегрәк аралаша идегез? Без бер 5 елдан артык бер-беребезне беләбез. Белә идек. Менә тормыш иптәш Илгиз белән дә алар миңа концертларны оештырырга бик булышалар. Уфа якларында, Уфада, Башкортстанда. Нишләптер менә бик йөрәктә калды инде. Гел чакыралар безне кунак.
то мин бара алмыйм, то иремештә, то бала чирле, менә то концертым бар, менә әйдәгез, алар матур иләр төзелдер инде. Гел безгә фотографиялар җибәрәләр. Әйдәгез, менә уха ясадык, менә плов ясадык, әйдәгез килегез дип. Менә бер тапкыр бара алмадым гаилә белән. Үзебез генә бара идек, менә концертлар белән, шунда торып бергәләшеп, инде бөтен гаилә белән туры килмәде барырга. Менә бик шул калды, үкенеч булып калды, эшләнмәгән эшем калды. Вәсиләне затканда да мин Буа районында сольный концертлар белән йөридем. Буадан Чаллыга кайтканчы почти 400-500 километр. Аннары тегендә 300 километр, 800 километрдан кич белән тагын шул ук Буада концерт иде. Шуңа күрә мин тегендә 800, монда 800 километр. Ну, берничектә мин самолет булса гына самолет белән китеп, итеп анда билетын алганчы, ни регистрация үткәнче өлгерәлмәдем. Менә шунысы да бик калды, эшләнмәгән эшем калды. Менә үкенәм, белмим. Хәтта Казан, зур Казанда да теге үзеңнең танышларыңны еш очратырга була. Син безнең бит инде артист, танылган кеше. Ярчаллы шәһәрендә таныйлармы? Урамда булай гына йөргәндә килеп исәнләшеп аралашалармы? Син йолдызмы дип килеп әйтмиләр. Киләләр дә Илмира апа исәнмесез? Ләкин бүтәнчә Илмира Сөләйманова исәнмесез? Или сез Илмира Сөләймановамы? Менә шундай гына сораулар бар. Син йолдызмы, син нимә дип әйткәннәр юк. Әйдәгез әле фотога төшегәле, менә или гел яки биттә, я берәр кая барганда күз төшә бит, вот кешегә карыйсың, мин карамаска тырышам, әкрен генә без ним белән телефонда сөйләшеп, балаларга карап, ләкин күз төшкәне сизелә. Ерактан гына берсе күзәтә дип, менә борылып карыйсың да, күрдеңме сине карап торалар. Мен ярап карасыннар инде, исәнсез диям дә мин китеп барам инде. Исәнләшкәч инде бумы юкмы дигән беренче кеше, беренче тамашачы килеп сорады инде миннән, сезме юкмы дип. Мин бит инде бизәнеп йөрмим иде. Чаллыда кибеткә барганда шул концертларга гына, менә бер съемкадыр, нидер булса гына. Булай иде, мин менә бүген килеп кердем бит берсе яна. Менә шунда идем. Илмира, әйтеп үзләре, менә син инде җырлый башлагач, таныла башлагач, күпме вакыттан соң син үзеңне менә шундый танылган, һәм инде сиңа күзләр төшкәнен сизә башладың. Беренче елларны бик сизелмәде ул, ләкин синең белән җыр чыккач, менә Йолдыз җидем бүләккә клипларын төшергәч, тамашачы урамда таный башлады. Хәзер инде күп кенә артистларның популярлык күрсәткече ул Instagram һәм ВКонтакте. Син аларда бар бугай. Instagramда төгәл беләм күргән синең аккаунтыңны карап чыктым. ВКонтактеда утырасыңмы? Контакт үзем утырам, мин анда үзем җаваплар бирәм, инде сорауларга җавапларга үзем отвечаю дип әйтергә була. Instagramда инде шулай ук үзем утырам. Анда Илмира Сөләйманова дип язылган. 5000 подписчигым бар. Контактта инде 10,000-нан артты. Һәрберсенә җавап биреп булмаганын инде көн кебек аңлашыла. Син кайсыларына җавап бирәсең, аралашасыңмы? Бик нәрсә дип әйтәм, гафу үтенәм, кемнәргә язырга өлгермим. Беләсезме, туган көннәр булып узды. Туган көндән дә миллионлаган котлаулар килә. Бөтенсенә рәхмәт дип утырып булмый. Үз эшем бар. Монда чабасың, тегендә чабасың. Ләкин кемнәргә язмадым, гафу итәрсез. Зур рәхмәт барыгызга, бөтен бәйрәмнәр белән котлаучыларга. Үзегезгә дә Ходай бәхет кенә бирсен. Форсаттан файдаланып сорыйм әле. Баштан инде сине туган көнең белән котлыйм, үткән туган көннәрең белән. Бүләкләр арасыннан иң затлысы ниндирәк булды? Истәдә түгел инде. Бүләкләр бөтенсе затлы минем өчен. Мин бик чәчәкләр яратам. Миңа әйбер бирмәсәләр дә, менә ике диясең, 3 чәчәк бирсәләр дә, бер чәчәк, менә шуларга сөйнеп туялам. Барып иснәп, шуны алып сөйбеп истәмә, менә шулай. Балачага кебек сөйнәм. Бүләкләр барсы да әйбәт минем өчен. Нәрсә бирсәләр дә, мин менә бу кирәкми иде миңа. Мин бөтен нәрсәне яратам. Илмира, синең
авырта торган бер ныктаң дип әйтергә була, ул синең җырларның сүзләре. Менә бу проблема каян барлыкка килде? Син бит әле яшь. Белмим. Менә инде Дамир, син беренче тапкыр килеп, нишлисең дип, мәйтәм сүзләр язам Дамир. Гел үзем переживайтам, гел менә булай тулы була ул сәхнәдә инде бик еш тамашачыда күрә. Сүзләрен онсам, карап, менә шулай җырлыйм. Съемка буламы, съемка булмыймы? Нишлисең инде? Идәнгә җәеп язып та куям мин анда, минем гел сүзләр шунда. Кулымда да бар, идәндә дә бар. Нишләптер миңа концертта бу җырны, бер 5 тапкыр җырлары кирәк. Аны запоминать өчен. Беренче тапкыр, белмим, менә артистларга шаккатам мен, белмим ничек алар җырлар күп, аларның бит инде миннән дә күбрәк җырлары бер ишенең, әйме. Һәрбер сүзләрен беләләр алар. Менә бер тапкыр гына укып чыгалар, җырлыйлар. Мин алай булдыра алмыйм. Вот минем единственная проблема менә сәхнәдә сүзләрен белмим. Тырышабыз инде үзебез җырларга. Тамашачы бит аера. Үзең җырлыйсыңмы, син юкмы? Былай да калтыратайм өзең җырлаганда. Монда 1000 зритель Униксларда, Казаннарда утыра. Сүзләрен дә белмәгәч, тагын да каушап төшәсең. Шуңа күрә идән тулы, кул тулы. Менә шулай ничектер калтырап булса да, аяклар дер-дер җырлап чыгам мин, Аллага тапшырам да. Эльмира, күп кенә тамашачыларны кызыксындырадыр дип уйлыйм. Җырдан, сәхнәдән башка синең нинди булса да шөгылең бармы? Бизнесың яисә инде нинди булса да кызыклы, үзеңә кызыклы шөгылең бармы? Баштан инде мин тамашачылар белән салатлар җырга ярата идем. Ләкин инде хәзер икенче бәби тугач концертлар өстендә генә тырышам эшләргә. Костюмнар тектереп, җырлар яздырып, менә хәзер инде 2 клип берсен төшердек инде, балан әшегә, шул балан дигән җырга төшердек. Аллага шөкер, минем ул бит инде бөтен нәрсә дип әйтәм. Беренчесенә дип әйтә алмыйм. Но һәрбер икенче тамашачы йөрәгенә менә кирде. Кирип калды бу, сеңде бу балан җыры. Ләкин инде үземнең продюсерларым белән сөйләшеп, баланга төшерергә әле клипны, бу бит инде гомерлеккә, бу бит инде легендар хит булып калыр, Алла бирсә дип сөйләшеп төшердек. Балакайым, балан ашы, ашама бер үгезек, ашы баланың тәмнәре гомергә калыр сеңеп. Балакайым, балан ашы, ашама бер үгезек, ашы баланың тәмнәре гомергә калыр сеңеп. Менә инде хәзер июнь айында, менә шул айда Вәсиләгә тагын бер тукталык, багышламадым. Вәсилә Фаттахова яздыра алмыйча калган бер җыры бар. Минем язым син икән дигән җыры. Аны инде Вәсилә вафат булгач, тормыш иптәш Илгиз миңа бирде. Эльмира, ул сине бик ярата иде, татар эстрадасында бу җырымны, Вәсиләнең җырын син башкар ди. Миңа зур бүләк ясады ул, минем өчен бик зур бүләк булды. Аны яздырдык, менә инде ул хитка шулай әверелде. Менә шуңа хәзер без клип төшерәчәкбез. Менә бу җыр турында сорабыз димәле. Башкарганда эмоцияларга бирелеп җиткергәндә нинди булса да теге авырлыклар барлыкка киләдер дип уйлыйм. Синләр менә шуның турында. Мөлдерәмә күз яшьләре агып, мин аны еле башкарып чыгып, моңсу җырны җырлый алдым мин. Моңсу җыр барлы яшәүләрне, баланнарын җырлый алдым. Ләкин бу җырга алдыннан менә Вәсиләм җырланмаган җыры дип әйтүемә минем мөлдерәмә күз яшьләрем төшәргә кыйлырга тотынды. Җырларга кирәк бит. Бөтен тамашачы менә кулларын күтәреп, менә карап торган беренче рәтләрдә елап утырып, зур экраннарга карап. Нишлисең инде? Искә карап та җырладым, аска карап та җырладым, ләкин җырлап бетерә кирәк. Аның сүзләрен беләм мин. Җиңел җыр, ләкин еламыйча җырлап булмый.
Эльмира, җәйгә инде һәрбер кешенең планнары бар. Син төзедеңме планнар? Берәр кая палаткалар белән чыгарга исәп бар. Әле кичә генә ирем белән сөйләштем. Дуслар белән бер кайчанда күл янына барып, менә палаткалар белән утырганыбыз юк. Әйдәгез әле менә мореларга ниләргә бара алмасак та, менә шундый безнең күлләр бик Чаллы янында, Тукаевский районнарда, бик Минзәлә якларында бик матур. Шунда барып гаиләләр белән ял итәргә исәп, менә инде клипны төшерергә исәп, икенче клибымны Карап, тыңлап торам да, син ял итәргә гомумән җыенмыйсың ахырсы. ял итәргә җыенам. Менә бакча алдым бит. Менә тракторга өйрәнеп бетерсәм, Алла бирсә, права бирсәләр, трактор суюн сыймас, конечно, туганнар. 4 кенә сутый җирем бар. Анда инде берәр мотоблок булса да алырмын да инде шунда йөрибез. Бергәләшеп эшләрбез. Менә шушы моментта безнең тамашачылар белән саубуллашырга да мизгелләр килеп җитте. Кадерле дуслар, туганнар, кем мине күрә, сезгә барыгызга да беренчедән кайнар сәлам. Ходай Тәгалә исәнлектән айырмасын, ярдәменнән ташламасын үзегезне. Пока-пока. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Татар эстрадасы яңалыкларын беренче булып белергә теләсәгез, шоу-біз тапшыруын күзәтеп барыгыз. Шулай ук безнең ВКонтакте официаль төркемебезгә яки Instagram аккаунтына язылыгыз. Мин Ландыш сезнең белән күрешүемә шат идем. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Сез туйга әзерләнәсезме? Make-up Atelier визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.